Көчен сынап карамаган театрлар юктыр да рус театрлары арасыннан. Ә бездә, татарда, сирәк булса да, театр репертуарларына Чехов килеп керә. Фәрит үз вакытында бик матур бит өч сеңелне куйды. Акчарлаклар, ни, Чайканы акчарлакларны куйды балалар белән, студентлар белән. Һәм инде Дядя Ваняга ничектер татар театрларына ничектер әле мәйдан җитми торган кебек иде. Ул безгә якынрак димә, чөнки без авыл тормышына якынрак. Чаллы театры ул кичәге авыл инде, нишләтәсең монда, яр җыелды. Һәм Чехов авыл күренешләре ди. Менә 100 ел элек бездән соң яшәгәннәр нишләр микән дигән сорау куя Астров, бигрәк тә иң зур прототип үзенең үзен күздә тотып, автобиографический әсәр дип уйлыйм мин аны, Астров аркылы дядя Ваняны. Һәм карап-карап чагыштырып карыйбыз да, әллә ни үзгәреш юк. Кеше шул ук дөньяга килә, уйлана башлый, аңа проблемалар һәм ничек кенә, нинди генә ситуация булса да, кешегә кеше булып калырга кирәк була, мәҗбүр була. Әле Чехов бәхетлерәк вакытта туган икән. Бу проблеманы күтәрсә дә. Ә бу яши-яши без этелә-этелә, сөртелә-сөртелә, тагын да кыенрак ситуацияләргә калабыз үзара мөнәсәбәтләрдә. Менә шушы әйберне Чехов нечкәлеге белән Чеховның тоемы, сиземләве һәм киләчәктә без ничек зәгыйфь күренмәбез микән дип уйланган Чехов Астров аша ул әле бәхетлерәк вакытта туган һәм әле алар гармониядә булганнар. Ә без инде ныграк таркалган. Тагы бер мәртәбә Чеховны укып карау һәм үзебезне Чехов камиллегендә, Чехов биеклегендә Чехов зәвыклыгында тикшереп карау. Тамашачы белән бүгенге тамашачы белән сөйләшеп карау. Менә безнең максатыбыз шушы иде. Ни дәрәҗәдә безгә Чехов буйсынгандыр, ни дәрәҗәдә без якын киләлгәнбездер. Монсын инде спектакль күрсәтер, монсы инде тамашачы ничек безне тоемлар һәм ничек чагыштыра алыр. Әгәр дә чагыштыра алса һәм ниндидер үзендә бераз гына кыенсынумы анда, бераз гына әллә сокланумы, кайбер кешеләр бит камил дә булырга мөмкин, кайбер кешеләр гармониядә булырга мөмкин. Без максатыбызга ирешкән кебек булыр идек. Менә соңгы елларда шундый фикер ишетергә туры килә, татар телендә сәхнә әсәрләре, әйбәтләре иҗат ителми. Бәлки менә шушы Дядя Ваняның сәхнәгә чыгарылуы инде татар сәхнә әсәрләренең булмавында түгел микән? Түгел. Түгел, түгел. Юк. Алай була алмый бит. Бу инде ничек дип әйтик?